Светлана Шевалеева. Үзем җырлый белмим шул, әмма Әлфия апа, сезне җырсыз котлап булмый бит инде. Шуңа күрә без кызым Айшә белән Илсөяр Ганиева сүзләренә Сара апа Садыйкова көен язган җырны болай башкарырга булдык. Көзге җилләр ачы була диеп, Курыкмаслар асыл кошларым, Җилләр исә диеп, камыш булып, Сыгылмаслар минем дусларым. Җилфердәтеп шаян җилләр иссә, Чайкалдырып агач башларын, Ярсу җилләр кебек аямыйча, Ташлап китмәс минем дусларым. Дусларга таянам көрәшләрдә, Арыган-талган чакта кайгырмам, Яшәү өчен миңа көч бирүче Якын дусларымнан аерылмам. Юлларымда якты йолдыз булып, Юлдаш булды якын дусларым. Дуслар китсә, урынын дошман ала, Аерылмагыз, якын дусларым. Кадерле Әлфия апа, сезне чын күңелдән туган көнегез белән, юбилеегыз белән бөтен гаиләм исеменнән котлыйм. Алга таба да шундый матур, шаян, киң күңелле, тиктормас Әлфия апа булып калуыгызны телим. Мин сезнең белән танышканыма бик бәхетле. Сара апа безгә карап шатланадыр, иншалла. Исәнлек, саулык, бәхет телим.